Иң зур бурычыбыз 95% успешный родоразрешение булырга тиеш. Көтелмәгән хәлләр була бит авырлык хатыннар белән. Була, Бу үлемне арттырмасмы? Була. Көтелмәгән хәлләр дә була. Без әйтәбез, менә хәзер экстрагениталь патология үсә бара. Йөрәк авырулары, сахарный диабет, почкалар авырулары, почка бөер авырулары. Ләкин ул иң дөрес маршрутизация булырга тиеш. Женский консультация да наблюдение булырга тиеш. Вакытында җибәрергә тиешле консультацияга, икенче уровеньга, өченче уровеньга материнской смертностью төшертергә, младенческой смертностью да әзәйтергә. Үзәкләштерү коррупцияны арттырмасмы? Коррупцияны, чөнки бит бала тапканда акча түләү чираклары бар. Контроль да күбрәк булыр. Родильное отделениелар әзерәк, контроль да күбрәк булыр. Елга 40 операция ясаган специалистка, или елга 500 операция ясаган специалистка. Кемгә сез барасыз үзегез? Менә шуңа күрә аны бит карарга кирәк. Зеленый дол, Казанмы, Буамы, барысы да һәрбер район буенча язылган. Шуңа күрә һәрбер шул межмуниципальный центр ул приказны үти. Роддомнарны кыскарту икътисади кризиска бәйлеме? Юк, кризиска бәйләнми. Мин әйттем, менә 2012 елдан алып 2014 елга хәтлек модернизация булды, ләкин менә узган елда 2015-2016 елда безнең ул приоритет балалар больницалары, хастаханәләре, балалар хастаханәләре һәм менә родильное отделениелар буенча безнең ул приоритет. Без модернизацияны эшләдек, технологиялар бар, оборудованиелар бар, табиблар бар. Без аларны укыттык, повышение квалификациялары булды. Шуңа күрә ул этапный процесс. Менә икенче этап шундый отделениелар куя бер атнага бердән алып 4-кә хәтлек родоразрешение дип без әйтәбез. Шуңа күрә бала табу, шуңа күрә шундый отделениелар гына реструктуризациягә эләкте. Ләкин һәрбер районга яңа машина алып бирелде.